Педагогика сәнгатьнең беренче һәм иң югары төре, чөнки камиллекне ул рәсемдә дә, мәрмәрдә дә күрсәтә алмый, тик кешенең табигатендә белдерергә омтыла. Россиядә фәнни педагогикага нигез салучы Константин Ушинский шулай дип әйткән. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Татарстанда педагог һәм остаз елы ачылды, шуның турында сөйләрбез. Алдагы минутларда. Укытучы ғырур яңгырый. Татарстанда педагог һәм остаз елы ничек ачылды? Бар балалар өчен дә тигез мөмкинлекләр. Ни өчен республикада коррекция мәктәпләре педагоглары һәм дефектологлар җыелды? Кызы әтисен ничек популяр ясаган? Татарстанда педагог һәм остаз елы ачылды. Тантана Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлары институтында узды. Татарстан Республикасының рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Педагог һәм остаз елын үткәрү өчен оештыру комитеты булдырылды. Аны премьер-министр орынбасары Ләйлә Фазлыева җитәкли. Оештыру комитетына шулай ук мәктәп укытучылары, директорлары, югары һәм урта махсус уку йортлары җитәкчеләре, методистлар, җәмәгатьчелек, министрлыклар һәм ведомстволар вәкилләре кирде. Ел дәвамында республикада педагог һөнәренең абруен күтәрү буенча чаралар, һөнәри педагогик конкурслар, форумнар, фестивальләр, конференцияләр уздырылачак. Ел ачылу кысаларында укытучылар, мәгариф өлкәсе хезмәткәрләренә Татарстанның дәүләт бүләкләре тапшырылды. Укучылар һәм студентларга республика рәисе нинди теләкләр теләде? Эльвира Җамалетдинова материалында. Спираль буенча Коръән Кәримдә ул 2-3 бит алып тора. Зур профессиональ уңышларга юл компетентлы тәҗрибәле остаздан башлана. 2023 ел Россия президенты Владимир Путин тарафыннан педагог һәм остаз елы дип игълан ителде. Татарстан башлыгы Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, бу укытучыларның югары статусы һәм аларның эшенең мөһимлеген ассызыклый. Сезнең һөнәр иң мәртәбәле, олы хөрмәткә лаек хезмәт. Чөнки сез киләчәгегезне нигезен саласыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Гөлназ Исмәгилова балачакта җыр белән шөгыльләнгән, ләкин ул үз тормышын бөтенләй башка сәнгать белән бәйләде. Хәзер Гөлназ каллиграфия белән шөгыльләнә. Ул исемнәрнең графография язылышындагы психологик портретлар һәм автор укуында шамаиллар яза. Бу сирәк иҗат төрен үзләштерергә аңа Төркия остазлары ярдәм итте. Билетәбез хатын-кыз силуэтын күрәбез, әмма дә ләкин ул гади генә хатын-кыз силуэты түгел. Моннан күрсәтим. Миндә аның кулында баласы. Ул гарәпчә вау хәрефе, бик символик хәреф. Ана карнындагы баланы символ итә. Чара башланганчы филология институтында республика башлыгы дуслык студиясе белән дә танышты. Бу студентлар проектлары тәкъдим ителгән санлы белем бирү ресурсы. Катнашучы укучылар татар радио тапшыруларында үсте, ә хәзер инде алар үзләре иҗат итә. Алар яшүсмерләр өчен актуаль темаларга татар телендә подкастлар яздыралар. Проектның 30-40 минутлык аудио язмаларны күз алдында тота һәм без һәр тапшыруда яшүсмерләр һәм яшьләр өчен актуаль булган темаларга татар телендә фикер алышабыз. Ел ачылу чараларында 2022 елның сентябрендә оешкан педагогик сыйныф укучылары актив катнашты. Алар Казанның яңа педагогик сыйныфы проектын тәкъдим иттеләр. Әлеге проект кысаларында укучылар күренекле педагоглар, шул исәптән Ушинский төп педагогик идеялары белән таныша. Аларның максаты укытучының мәдәни тарихи миссиясын үзләштерү. Килбәкенне эштәгәлгәч, менә әлеге балалар, мәктәптән килгән балаларны каршы алалар, алар белән йөриләр, дәресләрне бергәләп уздыралар һәм озатып җибәрәләр. Филология институты залында династияләрнең педагогик составлары да бар иде. Бөгелмә районының Степаничевлар династиясе 305 ел гомуми педагогик стажы булган төрле буыннан 15 кешедән тора. Барысы да башлангыч сыйныф укытучысы Анна Ивановнадан башланды. Нәкъ менә ул балаларга һөнәргә мәхәббәт һәм тугрылык тәрбияләде. Һәр кешенең тормышында аерым роль уйнаган укытучысы бар. Шулай Рима Гилмиева 20 ел дәвамында фәнни методик эш буенча мәгарифне үстерү институтында проректор булып эшли. Педагог һөнәренә булган мәхәббәте өчен ул укытучыларына рәхмәтле. Хезмәтләре өчен Рима Гилмиева ТССРның 100 еллыгы медале белән бүләкләнде. Всегда у меня в школе были наши учителя, которые были просто примером
Минем мәктәптә минем өчен үрнәк, зирәклек, һөнәри һәм тормыш тәҗрибәсе үрнәге булган укытучыларым бар иде. Мәсәлән, химия укытучысы бездә Советлар Союзы герое иде. Шуңа күрә без алардан күп нәрсәне үзләштердек. Мәктәпне тәмамлаганнан соң күп вакыт үтсә дә, аларның һәрберсен хәтерлим. Югары уку йортлары фәнни тикшерүләрдән тигез хокуклы катнашучылар, нәкъ менә алардан студентлар үзләренең фән сыйдырылышлы, югары технологияле проектларын булдыралар. Бу яңа мөмкинлекләр, идеялар һәм яшь буыннан инновацион үсешкә актив кертү. Шуңа күрә бу ел югары уку йортларына зур игътибар биреләчәк. Сегодня как раз мы с вузами, со студентами встречались, с миллионерами, которые по миллиону выиграли. И, конечно же, вуз это не только высшая школа, это исследовательский центр. И вот эту идею мы будем продвигать дальше. Быел республика мәгариф системасы тарихы турында китап бастырылачак. Татарстан урамнары һәм парклары танылган укытучылар һәм педагогларның исемнәрен алачак. Мәгариф һәм фән министры Юсур Ходиуллин сүзләренчә, бу җәмгыятьнең укытучы һөнәренә мөнәсәбәтен үзгәртәчәк. Укытучыларыбызны хөрмәт итик, аларны яратыйк, аларга булган мөнәсәбәтне арттырыйк. Һәм гомумән илебез күләмендә, республикабыз күләмендә, районнарда, мәктәпләрдә әти-әниләр тарафыннан булган хөрмәтне үстереп, без аларны тагын да аларга бер тапкыр рәхмәт сиңа укытучым дип, чын күңелдән, чын йөрәктән авыз тутырып рәхмәт әйтсәк, менә шу була инде безнең мәгариф системасына булган карашны үзгәртү һәм аны яхшырту. Ел дәвамында чаралар укытучы һөнәренең абруен күтәрүгә юнәлдереләчәк. Аларны үткәрү өчен оештыру комитеты булдырылды. Оештыру комитеты составына укытучылар, мәктәп һәм югары уку йортларының җитәкчеләре, район мәгариф идарәсе органнары һәм башка министрлык вәкилләре керде. Татарстанда болашақның тигез мөмкинлекләре дип исемләнгән коррекцион педагогика институты атналыгы узды. Россия мәгариф академиясенең коррекцион педагогика институты коррекцион педагогика һәм дефектология өлкәсендә фундаменталь һәм гамәли тикшеренүләр өстендә эшләүче бердән-бер фәнни тикшеренү оешмасы. Институтта үсеш үзенчәлекләре булган балаларны укыту һәм тәрбияләү проблемаларын өйрәнәләр. Шулай ук мөмкинлекләре чикле балалар тәрбияләүче гаиләләрне күзәтү өчен эшләнмәләр булдыралар. Узган атнада Татарстанда бу өлкә белгечләре инклюзив белем бирү, Обилимпикс конкурсын уздыру, инвалид яшьләрне эшкә урнаштыру мәсьәләләре турында фикер алышты. Педагоглар һәм галимнәр республика шәһәрләрендә берничә мәгариф оешмаларында булдылар. Эльвира Минабетдинова болашакның тигез мөмкинлекләре турында. 30 меңнән артык Татарстанда инвалидлык һәм мөмкинлекләре шикләнгән балалар яши. Балалар инвалидлыгы арасында беренче урында аутизм спектры бозулулары, психика һәм интеллектуаль бозулар. Шулай комплекслы бозулар булган балаларның артуы күзәтелә. Мәсәлән, интеллект һәм ишетү бозу, яки ишетү һәм күрү бозу. Бөтен ил буенча инвалид балалар өчен педагоглар уку әсбаплары, шулай ук ватан җитештерелгән махсус уенчыклар һәм уеннар җитми. Бу һәм башка проблемалар турында коррекцион педагогика институты атнасында сөйләштеләр. Татарстанда бу чара беренче тапкыр узды. Төп максатлар төбәктә федераль эшләнмәләрне тәкъдир итү, белгечләрнең һәм ата-аналарның баланы укытуны оештыру турындагы сорауларына җавап бирү. Махсус дәреслекләр эзләүдән тыш төп проблемалар арасында кадрлар кытлыгы бар. Где бы ни учился ребенок с ограниченными возможностями здоровья. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән бала кайда гына укымаса да, гадәти мәктәптә өй янында яки ул гадәти балалар бакчасына йөргән, яисә аерым коррекцион махсус мәктәптә, балалар бакчасында, аның мәгърифәте махсус булырга тиеш. Ә махсус ул мондый баланы профильле укытучы, дефектолог укыткан очракта гына була алачак. Мәсәлән, начар күрүче балалар өчен дифлопедагог, ишетү сәләте начар балалар өчен сурдопедагог. Кызганычка каршы, әлеге тар профильле белгечләрнең кадрлары кытлыгы белән бәйле вазгият билгеле. Россия хөкүмәте дәрәҗәсендә шул исәптән ведомствора комплекс планнарда мондый кытлыкны компенсацияләү буенча берничә чаралар күрелүе әйбәт.
Шараның ачылышы Казан Федераль университетының психология һәм мәгариф институтында узды. Институт директоры сүзләренчә, бүген КФУда дефектологик белем бирү өлкәсендә 2 юнәлеш. Логопедлар һәм махсус педагогика һәм психология өлкәсендә белгечләр әзерләү үсеш ала. Белгечлек дәрәҗәсендә гаиләгә һәм балага психологик ярдәм юнәлеше белән клиник психология программалары тормышка ашырыла. Шулай ук берничә магистратура программасы. Алар арасында белем бирү процессын адаптив идарә итү, шулай ук нейропсихологик озату программалары бар. Бу юнәлешләр буенча югары уку йортларының 500 студенты белем ала. Тәмамлаучылар саны ел саен 100-гә җитә. Шулай ук аутизм спектры бозылу белән эшләү өчен белгечләр әзерли башлау планлаштырыла. Согласно нашим отчетам, дело в том, что это... Безнең хисаплар буенча, бу безнең тамамлаучылар гына түгел, пенсия фонды мәгълүматлары да тамамлаучыларның 100% диярлек эшли. Ләкин дәүләт мәгариф оешмаларында гына түгел, шәхси мәгариф оешмаларында да эшлиләр. Шәхси гамәлият алып баручылар һәм үзләрен иҗтимагый өлкәдә табалар. Практику и находят себя в социальной сфере. Педагогларның хезмәт хакын артыру мәсьәләсен хәл итү генә түгел, хезмәт нормативларын үзгәртергә, шулай ук һөнәри үсеш өчен шартлар тудырырга кирәк. Кадрлар кытлыгы мәсьәләсен хәл итүне институт директоры шулай итеп күрә. Безусловно, этих специалистов не хватает. Һичшиксез бу белгечләр җитми, әмма мәсьәлә икенчесендә алар мәгариф оешмаларына күпме барып җитә. Әвәле бу хезмәт хакы җитмәүлеге белән бәйле, мөгаен башка эшчәнлекләр өчен киңрәк шартлар бардыр. Бу мәсьәлә әлбәттә бик җитди. Бу дәүләт мәсьәләсе һәм ул киләсе елларда хәл ителер дип уйлыйм. Она в ближайшие годы будет решена. Иң мөһим бурычларның берсе гаилә ярдәме. Гаиләгә ярдәм итү кысаларында федераль проект оештырылды. Һәр ата-ана балалар үстерәбез порталы аша мөрәҗәгать итәргә һәм теләгән мәсьәлә буенча бушлай консультация алырга мөмкин. Республикабызда махсус укытканда махсус шартлар таләп ителә торган укучыларыбыз өчен үзебезнең сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен, аларның гаиләләре өчен менә бу чаралар безгә бигрәк тә кирәк. Укытучыларыбыз өчен, үзебезнең коррекцион мәктәпләрне җитәкләүче мәктәп директорлары өчен бу чараның әһәмияте әлбәттә зур. Коррекцион педагогика институты атналыгы Рәсәйнең күп кенә төбәкләрендә уздагылар арасында Башкортстан Республикасы, Осетия, Хабаровск крае, Санкт-Петербург һәм башкалар. Татарстанда бу чара беренче тапкыр узды. Кызы әтисен ничек популяр ясаган, ни өчен ата-аналар балаларның блогер булуларын теләми? Бу хакта хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алга таба мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан гадәти булмаган фактлар турында кызыклы тәнәфес рубрикасы. Исәнмесез, февраль күпләр өчен гашыйклар көне белән якындыр. Мәктәптә кемгә күбрәк йөрәк формасында котлаулар килә, чәчәкләр һәм беренче мәхәббәт. Күпләр моның аша узгандыр. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм без башлыйбыз. Әтисен танылган язучы итә, шундагы 12 яшьлек кызның TikTok ярдәмендә зур эш башкара. Аның әтисе 14 ел дәвамында Тош кызкайлар дигән китап яза. 2012 елда ул нәшер ителә. Тик укучылар арасында популярлык казанмый. Кыз исә бу эшне үз кулына ала. Социаль челтәрләрдә аккаунт булдырып, әтисен күрсәтә һәм аны сата башлый. Нәтиҗәдә барлыгы 21 миллион дәнә китап сатыла. Менә бу шәп алым. Күрәсен кыз кечкенәдән маркетинг серләрен яхшы белә. Если бы я был султан. Менә Россиядә әти-әниләр исә балаларының популяр булуын теләми икән. Чираттагы сораштыру шуны күрсәтә. Респондентларның 54% шәхси блог алып баруларга каршы чыга. 40% акча китерсә каршы түгел икән. Менә нибары 6% әти-әни генә балаларның блогер булуын тели. Миңа калса популярлык очраклы рәвештә килгән вакытта гына урынлы була, һәм махсус эшләү, ясалмалык тудырырга мөмкин. Ләкин ничек кенә булмасын, кечкенә вакытта кемнең генә йолдыз буласы килми бит. Доченька, смотри, что мне есть для тебя. Бу атнага менә шулар иде, очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Аның бары да тәрбияли, кешесе дә, әйбере дә, күренеше дә. Әмма иң мөһиме кеше әлбәттә. Беренче урында ата-аналар һәм укытучылар. Антон Макаренко шулай дип әйткән.
Барыгызны да педагог һәм остаз елы башлану белән котлыйбыз. Тапшыруыбызда без бу һөнәргә игътибарны җәлеп итәргә, укытучыларыбызга һәм остазларыбызга тиешле хөрмәт күрсәтергә, яшьләрнең педагогикага карата кызыксынуын арттырырга тырышабыз. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз.